Сәлам, Нью-Йорк! Достар, мен Америка Кушма Штаттарының иң билдәле калаһында. Әлбиттә, был калала бик күп нәмәне күрәтергә була, әмма ләкин бында башкорт егетләре үзләренең стартапларын башлайлар. Шуңа күрә, әгәр һезгә стартап темаһы IT һәм акселераторлар кызыклы булса, был видеоны һуңга тотып карагыз һәм үзегезнең комментарийларыгызны калдырыгыз. Алга! Бик потенциаллы ергә килдек. Мен күптән булай бер ролик эшләргә теләгем бар, ягъни IT сфераһын турында, стартаптар турында, акселераторлар турында һәм бүген без Нью-Йорктагы Start исемле акселераторга килдек һәм унда безнең башкорт егетләре үзләренең халыкара компанияларын, ягъни стартапын әзерләйләр һәм бunda безнең co-owner, ягъни был стартаптың хуҗаларының береһе, ул да Вафат Тәлгать. Тәлгать, үзең белән танышырып китһәң. Бөтенләре сәлам. Исемем Тәлгать. Үзем Ишембай калаһыннан. Әлеге вакытта Нью-Йоркта, Манхэттен. Үзем дә ничек хыял алмаенча шул Нью-Йоркта килеп сыктым һәм хәзер без блогерлар өчен площадка эшләйбез, яки marketplace. Бuna һин Ишембайдан бында килгәнең, ягъни Ишембайдан һуң ягъни Өфөлә эшләп киткән, һин үзеңдән Өфөләгә торганда, мин беләмчә һин онда ла школларның, яшь башкорт школларының бере һәм үзеңдән шул Өфөләгә һәм гомумән әйткәндә Россия кимәлендәге үзеңдән эшкуарлык, үзеңдән бизнес турында һөйләп киткән кыскарына. Ишембайда Башкортстан Республика гимназия интернатын беттем. Адак Өфөгә килеп нефтяной университетты тамамланым. Бер ел буе Роснефть компаниясында эшләп, үземнең потенциалымды был компаниялар булдыра алмайм дип ул компанияны киттем һәм үземнең хукук юридик компанияны астык һәм әлеге вакытта ул Россия буенча 5 филиалы бар. Без шул Россиядә эшләйбез. Һәм тагын Россиядә без маркетинг агентство эшләнек һәм ул әлеге вакытта эшләй. Без Instagramда, YouTube'та төрле бизнестарды күтәрәбез, аларга популярлык бирәбез һәм алар шул социаль селтәрләр менән үзенә яңа клиентларны таба алалар. Америка, нимәгә Америка килдең? Ул да уга нинди перспективалар аса киләсәктә, буны үзегезнең стартап менән нимәгә Нью-Йорк калаһы, нимәгә ошо акселератор? Ягъни әйткәндә, нимә ул акселератор? Шуннан башлайык. Акселератор ул мына без мәктәпкә барып, университетка барып, төрле яңа белемдәр алабыз. Акселератор ул нисектер шул университетларга ла охшаган яки бизнес мәктәп. Күп кенә проектлар өчен ул беренче инвестор булып, беренче ментор булып, беренче коуч булып сага. Ягъни банда үзегезнең презентация үткәргән, банда укуга ингәннән һуң һезгә менторлар, ягъни ярдәм итәләр. Гомумән әйткәндә, улар да акселератор булалар, ягъни фонд буларакмы һезнең бизнеска керә ала беренче процентка. Алар беренче 7% алып, безгә аксалата бирәләр һәм белем бирәләр. Был старт акселераторында безнең потокка 450 заявка бирелде һәм без 20 проект алынды. Шул старт компания был проектларның бұл проекттар үсәргә мөмкинлекләре бар дип ышанып, безгә акча биреп, үзенең вакытын бүлеп безгә ярдәм итә. Күбенчә ул нетворкинг, чөнки монда без үзебез килһәк, Америка беркемдә белмәйбез һәм ул бизнес өчен бик авыр. Чөнки танышау кирәк, һиңа кирәк кешене һин аның өчен таныша алмаһың да. Монда без мәсәлән безгә Facebook менән танышырга кирәк, менә ошо кеше менән. Һәм старты безнең өчен ул очрашуды эзләй, ничек
организовать. Еңел Таныштыра һәм без аларга уже үзебезнең идеяны яки үзебезнең шул проблемаларда әйтеп, бергәләшеп уже эшләй башларга алабыз. Бына һин әйттең, бында килдегез, нимә икәнегезне һин әйттең, 400-дән ашу бындагы Заявка 20 урынга заявка биргәндә, ягъмән әйткәндә, конкурс бер урынга 20 компаниянең күбрәк ягъни. Ни тиклем инглиз теле кирәк бу акселераторга килер өчен һәм бу әйткәндә бында башка Россиядән килгән компаниялар бар. Нинди телдә аралашагыз һәм һин улар белән бергә үзеңнең инглиз теле кимәлле үсәме, юкмы, шуны тырлайып китәм. Bütün занятиялар инглиз телендә үтә, әмма ләкин күбенчә компаниялар Россиядән, монда Франциянан компания бар, Колумбиялар, Америка Кушма Штатларында яки күбенчә ул Россиядән һәм был акселераторның фишкаһы ул именно Россия компанияларның идеяларын алып, монда Америкага аны үстереп хатырга дип, аларның идеялары шундый. Үмиттәләрендә. Үмиттәләр. Һәм минем өчен минем инглиз теле шыма түгел, һәм ул шул акселераторда укуы инглиз теленә лә ярдәм итә. Чөнки монда күбенчә все-таки һөйләшү ул инглиз телендә. Ягъни аралашу, ягъни инглиз телендә син үзеңдә ягъни speaking ягъни. Күп менторлар рус телен белмәйләр. Белгәндәре лә бар, белмәгәндәре бар. Һәм алар белән аралашу кирәк, һәм һин инглиз телендә үзеңнең белгәнең белән аларга шул игътибатлап, һөйләп маслашаһың. Ягъни һин бында беренчедән үзеңнең стартапыңды үстерәң, икенчедән һин менторлар белән эшләйң, өченчедән һин алардан инвестиция алаң һәм шул вакытта үзеңнең инглиз телеңне камиллаштыраң ягъни. Бұл акселератор нисек уку бара, нисә ай бында уку буласак, ягъни әзерләү үзеңнең проектларыгызны ул нимә белән тамамлансак һәм һәргә ни кайсы яктан улар үсәргә ярдәм итәләр. Мәсәлән, бәлки фирманың регистрациясын үтәргә һәм башкалары. Бүтә адымдарды ярдәм итәлә. Нисек үтә өчен кемнә һәр бер адымы Америкала ул беренче тапкыр. Һәм шуңа карап төрле хаталар эшләргә була. Һәм монда һәр бер шул потокта шул бер үк һораулар, бер үк проблемалар һәм алар тизрәк сисергә ярдәм итәләр. Нисек компанияны асырга, нисек банкта счет асырга. Монда 3,5 ай шул программа бара, әле 2 ай үтте. Безнең көненә бер воркшоп үтә, мастер-класс, анда нисек дөрес итеп презентацияны һөйләргә, нисек инвестор белән һөйләшергә, нисек төрле, беренче сотрудникларны аларга һәм менә шул бизнес һораулар алар көн һайын килә һәм эксперт шул һорауды бик яхшы белгәндә ул воркшопта һөйләй, аңлата һәм көн һайын безнең шул төрле менторлар белән очрашулар бар. Чөнки менә минем өчен хәзер проблема бер икенче проектның икенче проблема һәм алар икенче менторга ядалалар да һәм аның белән һөйләшәләр. Монда менторлар алар проблемаларга инәләр, аңлайлар һәм һиңа ысынлап ярдәм итәргә теләйләр. Шуныһы бик яхшы. Бында 2 ай булды. Программаны тамамлайбыз. Шуны һорагым килә. Бу май аенда тамамлаганда бер презентация буласак. Монда аднага бер шул очрашулар бар. Ул вакытта инвесторлар килеп, ул бер аданың бер көнендә кисен инвесторлар килеп, без теләгән кешеләр үзенең проектларын презентацияны күрһәтәләр һәм аның проектлары турында һөйләйләр. Һәм шул ук менторлар һораулар бирергә мөмкин, кемгәдер кайсы бирләре проектта, допустим, охшаһа, алар килеп карайлар, нисек проект үсәме, үсмәйме, нинди яңалыктар бар, нинди нәмә килеп сыкты, нәмә килеп сыкманы. Һәм выпускной көне ул зур бик байрам дигән, һәм
шул көндө һәр бер проект укыган стартапта укыган проект аңа 1 минут вакыт бирелә һәм адак 2-3 минут инвесторлар үзе теләгән сорауларын бирәләр һәм без җавап бирергә тиешбез. Яни хорау, җавап, сессия була сагына. Әйе. Һәм иң башта презентация. Шул көндө инвесторга акчага ул проектка инә ала, акчаны түләп, доляһын алып, ләкин ул ситуация элегрәк тә килеп сыга ала. Может, 2 ай үтһә. Чөнки инвестор тоже аңлай, иртәрәк инһә, аңлап шул проекттың киләсәктә бик зур компания буласак, ул иртәрәк инһә, аңа компанияга арзанрак һәм салатай әзрәк бирергә кирәк буласак. Шуңа кайсы бирләре шул сделкаларда иртәрәк Yani төрле раундтарда керәсәк. Тагы бер хорау, шул мине кызыксындыра. Әгәр мин, мәсәлән, стартап башлаган өчен, мин шул IT секторына килергә тиешме икән? Югыйһә күбенсә бандагы һезнең шул компаниялардан стартаплардан хуҗалар, улар күбенсә эшкуарлармы, улар бизнеста төрле, ягъни төрле секторлардан килгәндәр, төрле үзенең бэкграундлары бар һәм башкалары. Һәрбер акселераторның үзенең специализациясе бар. Старта ул IT проектларына күбенсә минем бөтә проектлар IT проектлар, чөнки алар киләсәктә шул IT күп компаниялар яхшы үтер дип, аксалата китерер дип уйлайлар һәм аларның специализация именно IT. Һәм һезнең идеягыз, мәсәлән, IT булмаһа, то был стартап, акселератор минем уйлавымча, ул һезнең проектты просто алмай. Һәм ул акселераторлар төрле була, төрле специализациялар. Монда килгән проектларга әйткәндә, күбеһенчә был уже бизнесменлар һәм аларның Рәсәйдә проектлары уже булып, монда дөньяга проектты эшләргә дип киләләр һәм шул акселераторларга бирәләр шул килеп. Әгәр шәхси яктан һорай бармы, ягъни үзеңдән бында үзеңдә нисек тояң, Нью-Йорк калаһында охшаймы, юкмы, зур мегаполис, әлбәттә ул Мәскәүдә яшәгәнең, Мәскәүгә охшаганмы, һәм аралашу өчен мәсәлә башкортлар, үзебезнең яктан якташлар бармы, юкмы? Нью-Йорк минең Мәскәүгә бик нык охшаган, ләкин Мәскәү тазарак. Мәскәүдә башкортлар күбрәк. Мәскәүдә башкортлар күбрәк, монда башкортлар бик дип әйтергә була. Әмма минең өчен Нью-Йорк шул Миңа Калифорния ныграк ошый. Асын әйтәм. Калифорния ныграк ошый. Елларак, анда шул бизнес атмосфера миңа ныграк ошый. Нью-Йорк зур кала, аксалатай күбрәк Мәскәүдән һәм брендлар менән эшләһәгез, Нью-Йорк ул һезнең кала. Ләкин ул гаилә турында түгел, ул балалар турында түгел, Мәскәү һәм һәм без минеңсә бик кызык нәмә булды. Мин былтыр Америкала 3 ай яшәргә дип ниятләнгәйнем. Прям чек-листта язылгайным. Ягъни үзеңнең план куйгайның. План куйгайным. Ләкин минеңсә Калифорнияга гына булгас, минеңсә бөтә Америка шул Калифорния дип уйлагайным. Һәм безне шул акселераторга сакыралар 3,5 айга. Ләкин Нью-Йоркка шуның өчен үзегезнең пландарды язганда конкретно ядагыз. Нью-Йорк булһа, ул Нью-Йорк булһа, Сан-Франциско булһа, Сан-Франциско булһа. Шуңа минең өчен бер яхшы гына дәрес булды. Һәм минеңсә, һәм безнең идея ул күбенсә Калифорнияла реализациянан үзенең табыр дип уйлайбыз һәм азак мөмкин Селек булгас, без шул Калифорнияга барып, уже анда шул блогерларды табып, шул проектты азак эшләргә ниятләнәбез. Әлбәттә, мин тәлгатькә тик уңышлар теләйм, бу акселераторда үтеп, үзләренә зур инвесторларды
CQ һәм башка инвесторлар табып, Амин. үзләренең бұл стартаптарын зур компанияга әйткәндә единорог булуын теләйм. Лан, сәгать зур рәхмәт, миңа уңышлар. Миңа рәхмәт, Кирилл. Алла бирһә, Өфөлә күрешербез.